Исәнмесез! Сау булыгыз! Исәнмесез, тәмле булсын! Рәхмәт. Анда репетиция бара. Яшь кызлар бииләр. Күкәйләрне, я, күкәйләрне обычно әни минем әзерли. Мондый сораулар бирерләр дип уйламаган идем. Бетәбез. Юк, сугышмыйбыз, чөнки безнең образларыбыз Юк, юк, сугышмыйбыз, әлбәттә. Нет, әлбәттә түгел анда, там не всем будет. Давайте еще раз. Мин хәтерләмим дә инде. Димәк, бик шәп узган. Хәтерләмәсәң, бик шәп. Ну, я бы так не сказал. Син бик тәртипле малай. Ашамыйлар. Сәмс. Сәм. Ого! Сәлам дуслар! Бүген 14 апрель һәм менә нәкъ 2 ай узгач мин безнең татар эстрада артистларына тагын үз сорауларым белән бәйләнергә булдым. Зур концерт Уникс концертлар залында без башлыйбыз! Егетләр, без бүген бәйрәмнәр турында сөйләшәбез. Сез инде кавер төркем буларак теге банкетларда, мәҗлесләрдә йөрисез, име? Шулай, әлбәттә. Һәм менә шул уңайдан э, сорау. Менә бәйрәм сезнең өчен нәрсә ул? Нәрсә дип иң мөһиме бәйрәмдә нишлисең? Ял итәсең. Иң мөһиме ял итү. Бәйрәм ул ял итү. Бәйрәм ул җыр. Праздник – это торжество, когда люди хорошо проводят время. Вот. Саф татарча, бик зур рәхмәт, егетләр. Сәлам, Руслан. Сәмсез, сәмсез. Без бүген бәйрәмнәр турында сөйләшәбез. Һәм бүген 14 апрель аерылышкан ирләр һәм хатыннар бәйрәме. Бәйрәм белән сине! Рәхмәт. Э, син Өйләнмәдеңме әле? Юк, өйләнмәдем, өйләнмәдем. Җыенасыңмы? Әлегә белмим, әйтмим, әйтә алмыйм. Без бүген э, бәйрәмнәр турында сөйләшәбез. Һәм э, сез үзегезне бәйрәм абый дип йөртәсез. Ни сәбәпле тарихын бераз гына кыскача сөйләп китегез әле. Тарихы аның бик кыска, чөнки мин Бәйрәмнәр яратам. Э, көн саен бәйрәм итәсез дисез, димме? Э, теге ничек армыйсызмы кешедән, теге эшләргә вакыт каламы соң? Юк. Теге саулык та кирәк бит инде көндә бәйрәм итәргә. Аллага шөкер, саулыгыбыз бар. Әфәрин, рәхмәт бик зур. Кәефләр ничек? Шәп инде кәефләр шәп. Әзерләнәбез, настраиваемся. Дулкынланасыңмы? Әйе, ансыз булмый обязательно. Ә, Менә без бүген бәйрәмнәр турында сөйләшәбез. Ә, Әйт әле, менә синең иң яраткан бәйрәмең? Иң яраткан бәйрәм? А, балаларның туган көне. Ә, Сез гадәттәгечә ничек бәйрәм итәсез? Күп балалар җыябыз, дусларын җыябыз, бергәләшеп ял итәбез. Алар рәхәтләнеп уйныйлар, без шуңа сөенеп утырабыз. Аннары бәйрәмнән соң син рәхәтләнеп өйләрне җыясың, име? Арасың. Хәзер современный родительләр кафеда гына утыра туган көннәр. Ә. Әзерлисе түгел, җыештырасы түгел. Все нормально. Әйт әле, ә менә синең иң яраткан бәйрәмең һәм менә гомумән синең э, бәйрәм итәргә вакытың бармы? Каламы вакытың? Минем өчен бәйрәм ул концертлар, но без кечкенәдән иң яраткан бәйрәм булды безнең Сабан туй. Без аны шундый көтәдер идеме? Менә иң яра... бүгенге көндә дә ул минем иң яраткан э, бәйрәмем. Ул көнне без эшлибез, эшләмичә башка менә сәхнәдән башка бер җирдә дә күземне китер күз алдыма мин шаккатам, нишли икән кеше Сабан туйда дип. Ладно, без җырлыйбыз, ә мон кеше нишли икән Сабан туйда? Белмим. Гомумән, синең барлык бәйрәмнәр ул эш белән бәйлеме? Күбесенчә әйе, шулай. Но була шундый чаклар теге аерылып, э, үземә шундый сүз куям, бернинди бүген эш юк, бүген ял итәбез дигән чаклар була алай. Тоясызмы, лак исе килә. Менә махсус чәчем бар бит. Мин, димәк, ул кайдадыр э, ерак түгел. Хәзер мин аны, хәзер мин аны табам. Кайдадыр монда кебек. Нә. Кайдадыр ерак түгел инде ул. Һәм ниһаять, мин аны таптым. Сәлам, Лев. Хәерле кич. Лев, әйт әле, менә синең иң яраткан бәйрәмең? Яңа ел. Ни сәбәпле? Ну, бу гаилә бәйрәме. Һәм Кыш бабай сиңа һаман да бүләкләр алып килә. Ну, я бы так не сказал. Син бик тәртипле малай. Мы все делаем сами. Саф татарча. Рәхмәт. Бәхетле булыгыз, дуслар. Менә сезнең күптән түгел генә э, гөрләп үтте концертыгыз, әйеме? Пирамида концертлар залында. Аллага шөкер, Аллага шөкер, әйе. Һәм менә э, концерт вакытында төрле кызыклы хәлләр була бит инде. Ну, тормыш бит инде. Берәр нинди форс-мажорлы шок-контент ситуация булдымы һәм гомумән берәр нинди кызык моментларны сөйләгез әле менә бу концерттан. 4 э, апрель көне концерт алдыннан э, менә концерт башланып китәргә бер 5 минут, 3 минут вакыт калып бара. Э, Гөлназ белән икәү сәхнә артына килеп бастык та микрофоннарны алдык, алдык та һәм карыйбыз як-якка. Безнең янда берәү дә юк. Бер кеше дә юк. Как, как вот бөтен кеше, мен әйтәм, бөтенесе дә профессионаллар, бөтенесе үз эшләрен беләләр. Менә мәсәлән, гадәттәчә менә концерт алдына бит инде менә шулай шау-гөр килеп торалар, әйе. Ул инде җыелалар, без Гөлназ белән икәү басып торабыз. Ярар, мин әйтәм, бу концерт безгә кирәк, без моны куеп чыгабыз. Һәм дөресен генә әйтергә кирәк, бик үзебез канәгать калдык, чөнки артист үзе канәгатьлек алмаса, концерттан тамашачыларга да бик ошады. Әле һаман да менә ничә 10 көннән артык вакыт үтте, үзләренең эмоцияләре белән, үзләренең фикерләре белән бүлешеп, уңай фикерләре белән бүлешеп торалар. Шулай, шулай. Шәм без, без дә янәдән кабатлан, э, канатланып, әле менә хәзер Казанда да өстәмә концерт куярга ниятлибез. Май айларында. Көтеп калабыз, рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Идрис абый, исәнмесез? Саумысыз, саумысыз. Сез бит безгә Уфадан бирле килеп җиттегез, димме? Һәм менә бүген салкын айтты. Уфада Һава торышлары ничек соң? Салкын. Шулай ук салкынмы? Салкын, өшеттерә. Әллә инде сез алып килдегезме? Юк, мин алып килдем самолеттан. Рәхмәт. Өреп җибәрде Башкортстанда. Урал якларында беләсезме? Урал якларында, Белорец якларында анда кар ява, буран булды. Менә бит нинди һава торышлары. Безнең Башкортстанда бит анда бит э, таулары да бар бит. Э, теге бу якта Татарстан ягында да анда табигать үзгәреп тора. Шул өчен чынлап та бу вакытта кар булуы әйбәт ул гаҗәеп әйбер әлбәттә. Ләкин без салкынга карамыйбыз. Безнең йөрәк кайнар, кан кайнар. Дөрес, менә өйдә буран булмасын ул, әйме? Буран булмасын һәм менә шушы сәхнәдә һәр вакытта да шундый җылы атмосфера, яңа җырлар, матур көйләр, әйбәт, җылы мәхәббәт турында сүзләр яңгырасын. Менә шунда без җылынабыз. Рәхмәт бик зур. Ә менә образыгыз э, чыннан да бик искиткеч. Искит... Әйе. Чынлап әйтәм. Гомер буе образ эзләп хәл бетте инде. Менә тапкансыз. Таптым, таптым. Менә сез күптән түгел генә икенче тапкыр әни булдыгыз. Мин сезне чын күңелдән котлыйм. Бик зур рәхмәт. Ничек соң декрет яллары һәм менә гомумән декрет ялын ял дип әйтә аласызмы? Декрет дигәннән мин бүген беренче тапкыр әле декреттан соң, менә бер айдан соң инде концертка чыктым, эшкә чыктым. Шундый Чын күңелдән котлыйм сезне. Рәхмәт. Сагынылган эштә барыбер теге тамашачыларны күрәсе килә, җырларны җиткерәсе килә. Шуңа күрә бүген бөтен күңелне биреп җырлыйбыз. Чәчкә беләсезме, менә миңа бүген эксклюзив кирәк булган иде. Һәм менә э, кызыгызның исемен әйтә аласызмы? Нинди исем куштыгыз? Әлегә без мәчеткә бармадык, шуңа күрә исем кушмадык. Пока әйтмичә торам инде, ярыймы? Озакламый инде якшәмбе көнне Пасха бәйрәме. Пасха бәйрәме, иә. Тагын кемнән сорыйм инде бу бәйрәм турында? Кем белән сөйләшим инде тагын? Сразу шуны уйладым, Пасха турында сүз барыр дип. Ә син бәйрәмгә әзерме? Йомырка буядыңмы һәм гомумән планнарың нинди? Ничек бәйрәм итәчәксең? Ә, Күкәйләрне, иә, күкәйләрне обычно әни минем ни- әзерли. Ничек бәйрәм итәм? Авылга кайтам, әни янына. Минем әни мөселман. Э, Бездә ул традицияләрне чтит. Һәм инде менә шул Пасханы без бәйрәм итәбез бергә гаилә белән. Ә менә йоласы буенча бит э, йомырка җыеп йөриләр. Син чыгасыңмы йомырка җыярга? Э, Хәзер җыймыйм инде. Таң тишегеннән сәгать биштән торып, һәр өйгә йөреп, Әйе, бәләкәй чакта без йөри идек. Егетләр белән җыелып, җыя идек, аннары пикник яса, яс, ясап, бергә утыра идек. Кем күбрәк җыйды дип, име? Шутлап, санап. Ә, димәк, быел син йокы туйдырачаксың. Ә, юк, өйгә кайтып, әнигә булышам. Афәрин, рәхмәт. Рәхмәт. Вил абый, исәнмесез? Хәерле кич. Без бүген бәйрәмнәр турында сөйләшәбез. Һәм менә сезнең Иң яраткан бәйрәмегез ул? Сабан туе. Мин белгән идем, Сабантуй. Әйе. Ә менә эм, сезгә шундый сорау, сез көрәшче дә бит инде, әйме? Менә хәзер эм, сез бәрәнне күтәрә алыр идегезме? Бәрәнне генә точно күтәрә алам инде. Но хәзерге яшь көрәшчеләрне вряд ли күтәрә алам уже. Ә, Беләсезме, яшь көрәшчеләр юк. Бәрән юк, ләкин бәрән авырлыгында мин бар. Мине күтәрә алыр, алыр идегезме? Ну, күтәреп могу бер кул белән генә. Ә, не, билегез ычкынмыймы? Ычкынмый Юк, если что, минем теге эт йоныннан ясалган билбау бар. Дәшерсез. Минем күптән түгел генә юбилей булды, миңа бүләк иттеләр. Ә болай күтәрә алыр идегезме? Ну, әлбәттә инде, ничек инде. Эксклюзив. Әллә күтәрергә кирәк? Әйе. Шулаймыни? Әйе. Ну, бер, бер кул Ә, белән. Теге сүзләрегезне дәлилләргә кирәк бит Әйе, инде. Менә, менә бер кул белән генә күрәсең, бу кулым нитмәгән, менә бер кул белән. Охо! Вот шулай. Менә синең күптән түгел генә яңа җырың чыкты бит инде, димме? Без аны һәр иртә Татар радиосында тыңлыйбыз. Рәхмәт бик зур, Аллага шөкер чыкты. Менә әйт әле, э, серен ач әле, кемгә багышланган бу җыр? О, мондый сораулар бирерләр дип уйламаган идем. Э, Бу җыр, м, әлбәттә, беренче очракта минем э, егетемә багышланган һәм дә инде барлык тамашачыларга, барлык тамашачыларның да йөрәкләрен э, Тын калдырмас дип уйлыйм. Рамил, сәлам. Сәлам. Беләсеңме, менә мине бер сорау борчый. Так. Менә э, мин ишеткән идем, менә шундый имеш-мимешләр йөри. Син татар радиосында бушлай эшлисең дип. Менә бу э, сүзләр турында бер-ике комментарий әйтеп кит әле. Димәк, кемдер барыбер әйткән бит инде моны, әйме? Белгән, Әйе, әйе. белгәннәр бит. Белгәннәр. Ә, инде бу серне ачарга вакыттыр. Ә, дөрестән дә, ә, миңа туганда ә, ике төрле шундый юнәлеш биргәннәр тормышта. Берсе татар булу, икенчесе шушы татар халкына бушлай хезмәт итү дип. Ә, һәм күреп торганыңча, мин инде 8 ел радиода эшлим. Ә, бер тиен акча алганым юк. Э, биргәннәр генә бар. Юк, нәрсә дисәгез дә, э, акча әлбәттә э, түлиләр. Ләкин инде безнең иҗат кешеләренең ул арткы планда инде. Чөнки аңа вакыт юк акчаны тотырга. Булды, мин сәхнәгә чыгасы бар, яме? Ярар, рәхмәт. Имеш-мимешләргә ышанмагыз һәм тикшерегез. Тынычландырды бу мине. Сезнең иң яраткан бәйрәмегез? Иң яраткан бәйрәм ул Гает бәйрәме. Иң беренче урында тора, әгәр дә без шуны топ төп өчлек төзесәк, әйме? Икенче урында Сабан туй, өченче урында Яңа ел. Ә менә бәйрәмнәргә килгәндә сез менә бүләк итәргә яратасызмы, яисә хатын-кыз буларак кабул итәргә яратасызмы? Мин бүләкләр бирергә яратам һәм мин бәйрәмнәр көтеп тормыйм. Кемгәдер ниндидер шундый күңелен күтәрәсем килә икән. Бер комплимент әйтәсем килә икән, кызмы ул, егетме, миңа барыбер. Мин нәрсәдер бирергә яратам һаман. Ул миңа үземә канәгатьлек хисе китерә. Менә рәхәт миңа. Шәп, рәхмәт бик зур. Рәхмәт, рәхмәт, пока. Артур, исәнмесез? Хәерле кичләр, сәлам. Менә сез күптән түгел генә э, Казан егетләре төркеме белән, менә иң беренче состав белән чыгыш ясадыгыз сезнең концертыгызда. Йә, ничек үтте, ничек тамашачы кабул итте? Тамашачы бик каты матур итеп, җылы итеп кабул итте. Шул кадәр җылы, шундый рәхәт концерт булды. Малайларга бик зур рәхмәтне белдерәсе килә. Дөрестән дә, Марат Галимов та, Вәли Фазлыәхметов та бик поддержать иттеләр минем юбилей кичәмдә. Менә хәр инде сорый башладылар. Халык сорый башлады. Планлаштырмыйсызмы тагын? Ие, халык сорый башлады. Безнең якларга кайчан килерсез дип. Ә болар планнарда юкмы? Планда бар. Чаллы, Әлмәт, Нижнекамск, менә шулай иттереп Татарстан буенча көзгә Алла биргән булса йөреп чыгарга. Барыгыз да бергәләпме? Бергәләп, конечно. О, карагыз әле, әйтәгез әле, фантазияне без бераз гына эшкә җигеп, менә Казан егетләре бар бит инде, әйме? Әйе, бар. Ә менә хәзерге, менә сезнең э, төркемне ничек атар идегез? Берничек тә атып тормыйбыз. И, бәлкем, иске Казан егетләре. Юк, э, безне инде Аллага шөкер, тамашачы халык белә исемләп. Наконец-то ул вакытка без килеп җиттек. Шуңа күрә без исем белән генә бу концертыбызны Алла биргән булса ясарбыз дип ышанып калам. Шәп яңалыклар, рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт. Кызлар, сәлам. Сәлам. Менә э, сезгә шундый сорау бар. Сез э, образ сайлаганда сугышып, талашып бетмисезме? Һәм гомумән уртак телгә ничек киләсез? Юк, сугышмыйбыз, чөнки образлар өчен безнең Вероника җавап бирә. Шулай бит, Вероника? Әйе. Шәп, шәп. Ә менә әйтегез әле, төркемегездә кем э, үз вакытында килеп җитә, име? Гел соңга калмый? Пунктуаль. Ә кем? Бик пунктуаль, ә менә Вероника. Менә кем гел соңга кала, бик озак киенә, җыена. Мин. Син. Әйе. Аннан Мин. соң мин. Да, аннан соң Алина безнең. Мин гел вакытында булам. Безнең Альбина бик пунктуаль кеше. Һәр эштә дә безнең өчен ул бик зур э, пример дип әйтәсе килә. Рәхмәт. Без бүген бәйрәмнәр турында сөйләшәбез һәм менә синең иң яраткан бәйрәмең һәм гадәттәгечә син бу көнне ничек уздырасың? Ой, иң яраткан бәйрәм көне шушы язгы көннәрнең бәйрәмнәредер инде ул. 8 э, март, әйе, 1 май, урамнарда җылы, кояшлы була башлый. Бәйрәм көне булмаса да, ничектер күңелгә рәхәт бит инде ул. Кояш чыга, җылыта. Әйе, урамнарда йөрисе килә. Ә менә быел 8 марттың ничек үтте? Мин хәтерләмим дә инде. Димәк, бик шәп узган, хәтерләмәсәң, бик шәп. Ә менә май бәйрәмнәренә нинди планнар? Әлмәткә кайтып килермен дип уйлыйм. Әни янына. Ял итәсең, димәк. Анда инде әйе бакчалар башлана, ял итербез, әйе. Зәринә, сәлам. Сәлам, сәлам. Менә хәзер бит инде озакламый май бәйрәмнәре, без бүген бәйрәмнәр турында сөйләшәбез һәм хәзер э, гөрләп өмәләр бара. Сине кайчан һәм кайда кулыңда себерке, тырма, көрәк тотып, э, менә шундый хәлдә күрергә була? Ә, Ялларда мин бакчага чыгарга җыенам. Ә, димәк, инде бу ялларда, әйме? Әйе, әйе. Э, син ничек маникюр даже әле түгелмени? Юк. Юк. Исәнмесез, Нәфкать абый. Кәефләрегез ничек? Тамашачы ничек кабул итте сезне? Хәерле кичләр, исән саулармысыз? Аллага шөкер, тамашачы монда төрле җырчылар булгач, һәркемнең үз тамашачысы бардыр. Менә бүген минекеләр дә килгәннәрдер, шуңа күрә. Миңа калса, сезне аеруча җылы кабул иттеләр. Шулаймы? Әйе, мин теге э, күзәтеп барам бит инде. Минемчә инде бөтен җырчылар матур итеп шулай җылы каршы алалар. Юк, ләкин сезне аеруча. Мине өлкәнрәк булганга күрә бәлки жәлләбрәк тә чаба торганнардыр. Нәфкать абый, без бүген бәйрәмнәр турында сөйләшәбез. Э, менә май бәйрәмнәренә планнар кордыгызмы әле? Менә бала чактан инде без беренче майларны көтеп ала торган, аннан соң Җиңү бәйрәме ничектер хәзер менә заманасы шундый булганга күрә микән, или үзебез олгайдык микән, ничектер андый теге бәйрәмнәрен көтеп алу шундый теге элеккечә түгел инде хәзер, яшерен батырып түгел. Юк, барыбер берәнди планнар бардыр бит инде. Өмәгә чыгаргамы анда, чыгышлар ясарга? Ә Болай гомумән тормышта, ну, Алла бирсә инде май бәйрәмендә шул бакчага барып инде дуслар белән җыелышып, бәлки шул шашлыклар пешерербез. Шундыйрак инде бар инде ул. Исәнмесез? Исәнмесез, кызым. Ә, Концерт ничек бара соң? Бик әйбәт, бик, бик ошады. Җылап та алдым, җырлап та алдым, шунда бик күңелле бара. Кайсы, кайсы җырчы җырлаганда җылап алдыгыз? Руслан э, Кираметдиновка. Ай, аны бигрәк жаратам инде. Үләм аның жарат, җырлаганын. Менә йөрәгемә якын шул бала миңа. Шундый жаратам шуны. Аннары Лив Кулишевны җырлат, жаратам җырлаганын. Шул, мин төшерәләрмени? Карагыз әле, яшьләрне дә ярата икән бу апа. Шәп, афәрин. Ә менә сез кемне карарга килдегез? Миңа Илсур һәм Гөлназ бик ошады. Шәрипҗановлар. Әйе. Аларның күптән түгел генә концертлары булды. Сез бардыгызмы? Пирамидада искиткеч матур булды. Пирамида карадык. Андый концертны гомергә караганым юк иде, мин әйтәм. Анда мин э, нигә Кем әле, кем әле инде, и. Спектакль, концерт булды пирамидада аларның. Гөлназ һәм Илсур Шәрипҗановлар концерты. Бик ошады. Менә шуңа күрә тагын бер күрер өчен килдек аларны. Бик күңелле, бик, бик күңелле. Бик әйбәт. Молодцы. Рәхмәт бик зур. Гөлназ Сәфәрованы бик яратабыз. Рәхмәт. Сафарова бигрәк яшәреп киткән әле анда. Гөлназ Сафарова яшәреп киткән вообще. Белмим, серләрен белмим. Ни сәбәпле микән алай? Күрдем дә әйтәм, бик яшәреп киткән, ничәгән әле бу кыз, бигрәк. Йә, концерт ничек бара? Бик шәп бүген, ошый. Ошыймы сезгә? Е, ошады бик тә шәп бара. Ахырына кадәр утырып бетерәчәксезме? Обязательно утырабыз. Кемне карарга килдегез? Ну, барысын да карыйбыз, яшьләрне күбрәк карыйбыз. Ә менә яшьләрдән кем күбрәк ошый? Бармы фаворитлар? Алай юк инде, барысы да ошый миңа, дөресен әйткәндә, әз-әзләп. Барысы да ошый. Рәхмәт бик зур. Бик әйтәсе килми. Рәхмәт. Әйдәгез булдырып карыйк. Килегез инде, әйдәгез. Мин тешләмим. Менә бер бердән бер сорау. Менә сезне монда хатыннарыгыз теге мәҗбүри китердеме? Йо, йо, үзебез теләп килдек. Үзегез теләп килдегез? Конечно. Ә концерт ничек ошыймы соң? Вообще бик әйбәт. Ә менә аеруча, аеруча кемнең чыгышы ошады? Беренче бүлекнең. Карап бетерергә кирәк дә концерт. Юк, мин беренче бүлек турында сорыйм. Так, беренчесе нәрсә булса инде? Семья белән җырлаганнар 5 минут дигәне менә шул бик матур. Шәрипҗановлар. Ә менә сезнең иң яраткан татар эстрада артисты ул? Алар бик күп ич. Ну, бар бит инде. Бердән бер яраткан җырчы. Бөтенесе дә. Әйе, хатыннарыгыз күрә бу интервьюны. Сәлам. Сәлам. Әссәламә галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтү. Менә минем сезгә бердән бер соравым бар. Ник сез дуэт җырламыйсыз? Чөнки без, э, икебез аерым. Җавап бир әле, Динә, зинһар. Тавышлар туры килми дип әйт әле, кызым. Тавышлар туры килми ул бердән, икенчедән безнең гомумән инде сез күз салсагыз, э, гомумән ике төрле э, стильдә җырлыйбыз, шуңа күрә бер уртак җыр таба алмау сәбәпле без инде аерым җырлыйбыз. Җырла. Динә, Ашамыйлар. Адай. Адай. Рәхмәт, Динә. Барысы да аңлашылды. Җыр, әй, җырла шунда. Җырла. Ага. Та, сөйлә, сөйлә, әйдә, барысын да сатып бир, Динә. Кая йөрисең? Нинди садикка йөрисең дип сөйлә, Динә. Ну, монда сөйләргә кирәк. Әни. Мин өйгә генә кайтып китермен. Динә, алып барырсың, яме? Алып барасыңмы? Рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Сәмс. Сәм. Филүс, хәерле кич. Исәнмесез. Хәерле кич, исәнмесез. Кәефләрегез ничек? Кәефләрегез ничек? Менә шулай кабатлап утыра ди берәү. Әйбәт, яхшы, менә күреп торасың, гел шаяруда. Шәп. Беләсеңме, без бүген бәйрәмнәр турында сөйләшәбез. Шуңа күрә мин э, синнән бәйрәм турында сорарга булмадым. Молодец, нәрсә дип әйтим инде. Бәйрәм турында нәрсәгә сорап торасың инде? Бәйрәмне бәйрәм итәргә кирәк, аны сорап торырга түгел. Шәп, дөрес, килешәм. Менә беләсеңме, синең социаль челтәреңдә бер э, сәхифә күрдем. Ул көтелмәгән сорау дип атала. Ага, бар шундый бер. Мин гадәттәгечә блиц сораштыру уздырам. Һәм менә бу блиц сораштыру бүген сиңа эләкте. Син шатмы? Нык. Белсәң, бу бәйрәмнән дә яхшырак. Күрәм, күрәм күзләреңнән күрәм. Беренче сорау. Каенда 90 алма үскән. Җил исеп, 10 алма җиргә төшкән. Ничә алма калган? Каенда алма үсми. Бәләкәй чакта бирә торган безгә шундый бер уен иде. Ну, менә махсус синең өчен әзерләдем инде. Молодец. Менә нәрсә дип әйтим инде. Ну, тырышкансың бит инде. Әйе, эшем шул, рәхмәт. Ярар, Икенче. ун алма калган. Син дә гуманитариймы? Нәрсә була соң ул? Математикадан икеле булдымы? Юк, математикадан бишле. Э, димәк, син бар яктан да талантлы кеше. Юк, минем бар әле менә химияне белмим мин. Физикадан э, бераз э, бик әйбәт түгел. Аннан соң, ну, вообще җырга юк инде. Менә шулай яшибез. Беләм мин, күренә, күренә. Нәрсәне әзерләп, ләкин ашап булмый? Дәресне? Карама минем җавапларны. Кара әле ул минем ни теге кәгазь битенә карап җавапларны белгән. И хәзер сорап торуның да мәгънәсе. Э, җырла, җырла. Ансы дуслар өчен генә. Ярар шул. Э, Ярар, хәтта бер сорау бирәм дә. Кайсысын? Бер йомырка 4 минут пешә. Ә 6 йомырка ничә минут пешәчәк? Шулай ук 4 минут. Юк, синең белән уйнау да кызык түгел. Рәхмәт. Потому что мине өйрәтеп бетерделәр инде. Менә шушы Ә, син бит шул Мгм. Ай, без анда әллә нинди сорауларны инде үттек, шуңа күрә Руслан Хафизовка бик зур рәхмәт. Рәхмәт сиңа, Флүс. Илнат, сәлам. Сәлам. Син бүген искиткеч образда, Саша, төшер әле. Бу аяк киемен бик матур киенгәнсең. Әфәрин. Рәхмәт. Илнат, беләсеңме, без бүген бәйрәмнәр турында сөйләшәбез. Һәм менә бүген кинәт кенә көлеп җибәрү көне. Шул уңайдан Бәйрәм белән. Рәхмәт сине дә. Бәйрәм белән. Менә шул уңайдан бер анекдот сөйләп кит әле. Только ул, беләсеңме, оятсыз булмасын, интернетка чыгарырлык булсын. Ә мин анекдотлар белмим. Белгән дәгән монда сөйли торган түгел. Ярар, аннары камерадан тыш сөйләрсең. Ярар. Әйт әле, ә менә бүген сине берәр нәрсә көлдерттеме? Ну, кичәгедән бирле көлеп йөрибез бугай, чөнки безнең съемкалар, яңа клиплар, яңа җырлар өстендә эшлибез. Шуңа күрә кызык-кызык моментлар бар клип төшергәндә. Кичәгедән бирле безнең көлке көне. Ну, бер берәр нинди кызык моментны сөйләп кит әле. Берәнди кызык момент, берәнди кызык момент. Ну, кичә егылдым киенгәндә, чишенгәндә бөтен кеше арасында. Урамда инде, урамда суык ие. Вот шул. Юк, кич алдыйсың, кичә җылы иде, эссе иде хәтта, әйе. Юк, менә мин сезне Лебяжьега алып чыгарыйм анда, природага. Кичке сәгать 9-да. Җылы түгел әй кичә. Ярар, ярар, 9-да җилле иде, әйе. Хәтта теге бик каты җил иде, әйе. Так, нишләргә тиешбез? Мин көлергә тиешме ха? Юк, булды, җитте, көлдек инде. Ярар. Рәхмәт. Рәхмәт. Бер-ике сорау бар сезгә. Сезнең күптән түгел генә кызыгыз туды. Әлхәмдүлилләһ. 5 ай элек. булды инде. Ого, үскән инде. Үстеген өйдә үзе генә калды. Ну, бала чага түгел бит инде хәзер. Ярый. Ә менә гаиләдә гадәттәгечә э, балаларга карата э, әти яисә әни теге усалрак, катгыйрак була. Сезнең гаиләдә ничек? Без әле андый вакытка барып җитмәдек. Э, Без икебез дә шуның кадәр аны яратабыз, шуңа күрә усаллык дигән сүз монда гомумән булырга тиеш түгел. Без аны Биш айлык баланы нәрсә дип ачуланып була инде? Бер уйласаң. Без аны бик сирәк күрәбез. Менә ике әниебез дә бүген аны карап калдылар. Менә алар усаллана торганнардыр, бәлкем, э, ни инде. Юк, юк, әбиләр алар киресенчә э, бик нык ярата. Шулай, шулай. Ләкин без дә Аллага шөкер бик яратабыз. Э, менә Аллаһ Тәгалә рәхмәт безгә шундый бүләк бүләк иткән өчен. Ә, туктагыз, үссен әле, аннары э, тагын бер э, сорармын, бу сорауны бирермен, аннары сөйләшербез. Инде ул вакытка бәлки икенчесе дә булыр инде, Алла бирса. Иншалла. Әйтмәбез дигән бит әле син. Нәрсә сөйлисең? Чынлапмы? О, мин бүген эксклюзив эзләп йөргән идем. Ниһаять, эксклюзив булды. Ә менә гадәттәгечә балагыз белән кем күбрәк утыра, уйный, вакыт уздыра? Әбиләре. Ә безнең икебездән алганда, әлбәттә, Зөлфирә инде. Балага әнисенең җылысы кирәк, әнисенең назы кирәк күбрәк. Э, хәзер инде Әти назы да кирәк, Алмаз, Кирәк, мин онытма. Кирәкми дип әйтмим, барыбер э, күкрәкләр бит әнисендә. Э, мин аны ничек дип әйтәм, э, аңа таба тартыла. Ризыгы шунда, исе буенча да аңа тартыла. Ул бит аның белән әле миңа хәтта 9 ай буена аның карынында булган кеше. Ләкин мин беренче көннәрдән үк алып тырышам инде Зөлфирәгә ярдәм итәргә. Беренче менә э, кайткан баланы алып кайткан вакытта ук мин әйтәм, Зөлфирәм, Мин там ялт, ял ит, сиңа йокы кирәк дип, э, төне буе үзем тотып чыксам чыктым. Э, белмим ничек итеп тотарга. Хәзер менә фотографияләрен карыйбыз. Шуныка бәләкәй булган икән ул. Курыкмыйча миңа бирдегез бу баланы дип сорыйсы килә. Э, курыкмагыз. Хәзер инде Аллага шөкер, кулга тотарлык булды. Үсәбез. Үзебезгә ошаган, тупырдап тора. Икенче интервьюга килгәндә, может, бергәләп тә булырбыз әле, Алла бирсә, Алла бирсә. Амин. Рәхмәт бик зур. Үзегезгә рәхмәт, матур сорауларыгыз өчен. Рәхмәт ясын. Сораулар бирелгән, чыгышлар ясалган. Шул хәтле ардым, шул хәтле рәхәт булды. Барыгызга да бик зур рәхмәт, дуслар. Сау булыгыз.